Бүгін Рамазан айының 4-ші көні. Müslümanlar иртәнге сәхәрдән алып кичке ашхамыгача аша эчүдән, начар гамәлләрдән тыелалар. Быел сынау аеруча зур. Чөнки ураза елның иң озын көннәренә туры килә. Шәһәрдәшләре өчен Түбән Кама мәчетләрендә көндә ифтар кичәләре оештырыла. Безнең плавыбыз пеште. 1-5 минут көтәсе калды. Тәмле булыр дип ышанабыз. Айрат Зәбиров 2 казан асып учакта хәләл иттән пылау пешерә. Һәрберсендә 80 килограмм дөге боткасы. Аны пешергәндә суганны да, кишерне дә, майны да кызганмагыз. Тәмле булуның бөтен сире шунда. Әлбәттә, тоз, бурыч тәмләткечләрне дә онытырга ярамый дип пешекче. Соңгыларын ул чама белән сала. Уразага кергәнлектән ризыкны кабып карага ярамый. Үзем уразада булсам да, инде хәзер монда 3 елдан артык монда пешерәм ул плавны хәзер. Күз белән дә карап ни карамын. Күпме тузын, күпме нәфәсен кирәк икәнде. Шулай менә кешеләргә ашый, әлхәмдүлилләh. Токмашларны үзебез кисәбез. Тәмле дигән көйдән генә тәмле итеп, төрле көнне төрле ашлар пешерәбез. Бер көнне борщ, бер көнне щи, бер көнне рассольник, бер көнне токмаш итеп ашларны төрләндерәбез. Төрле тәмле ашлар ашарга мәчеткә чакырабыз, үзек мәчеткә килегез. Ашхана бүлмәсендә дә эшнең кызган чагы. Биредә көндә берничә кастрюльдә 250 литр күләмендә аш пешә. Табынга аны яшел тәмләткечләр белән бизәп чыгаралар. Менюда шулай ук салат, чәй белән тәм-томнар. Рамазан айында Җәмигъ мәчетендә көндә 700-800 кешелек ифтар мәҗлесләре оештырыла. Авыз ачуга теләге булган һәркем килә ала. Табын коруда иганәчеләр ярдәм итә. Иң зур табын Үзәк мәчеттә әзерләнә. Безнең әйтегендә стандарт меню ул 75 мең. 75 мең, ләкин без кайбер көннәрне эконом вариант 60 меңгә эшлибез. Ул инде шушы авыз ачтыручыларның хәленә карап. Мәчеттә ифтар мәҗлесләре Рамазан айы башланганнан ук уздырыла башлый. Беренче көнне авыз ачуга килүчеләр саны көткәннән дә артып китә. Мен дә курыккан идем, бездә әллә күп булды дип башка мәчетләрдә кемедем икән дип. Юк, безнең яңа мәчеттәге беренче көнне 200-дән артык кеше булды. Һәм көн саен ахырга хәтлек барачак безнең иншалла. Безнең быел Кызыл Чишмә Красный Ключ мәчетедәге Аллага шөкер ифтарларын башлап җибәрде яшьләрендә. Шулай ук безнең 36-нчы микрорайонда фатирда урнашканда дагы әле менә бүген әйттеләр, 10-нан артык көнне шундагы бабайлар, әбиләр алып бетергән. Безнең бар авыл мәхәлләләре көн саен авыз ачтыра торган. Рамазан ашау эчүдән, начар уйлардан тыелу айы. Мөселманнар көннәрне дугалар, Коръән укуга, изге гамәлләр кылуга багышларга тиеш. Ураза тотудан бары юлдагылар, йөкле хатыннар, бала имезүчеләр, балигъ булмаганнар гына азат ителә. Әйтергә кирәк, быел Рамазан айы иң озын көннәргә туры килә. Июньнең салкын торуы Түбән Камалар Аллаһ бүләге ди. Сабырлык кирәк, сабыр итеп түзәбез, авыр түгел алай. Аллаһның рәхмәтен сала Аллаһ Тәгалә. Ашауларны азрак рәхмәтен салайын Аллаһ Тәгалә. Мәчеткә авыз ачырга килгән кешеләрнең күбесе тәравих намазына да кала. Ул Рамазан аенда гына укыла. Аллаһу акбар. Алхамдулиллаһи раббил алямин. Ар-рахманир рахим. Быел Рамазан аеның соңгы көне 4 июльгә туры килә. 5 июльдә Ураза бәйрәме. Ул көнне Татарстан халкы ял итәчәк. Гөлия Нигъматуллина, Ринат Харасов, НТР яңалыклары.